Бик күп төрле чаралар, төрле оешмалар бар, әмма шулар арасында ел студенты премиясе ул аерылып тора ничектер. Чөнки 2005 елдан башланган зур гына шундый күренешкә әйләнгән. Шулай да әйтеп була. Мондый форматта инде ел студенты премиясе ул бик зур вакыйга һәм анда минем уйлавымча татар теле һичшиксез булырга тиеш. Ел студенты премиясе ул студентлар өчен Оскар. Менә сез Татарстан җитәкчелеге булдыгыз ди мәсәлән. Татарстан җитәкчесе булдыгыз ди. Федераль үзәккә ничә процент налог бирер идегез? Ой, налог дигәннән инде ул барысы да инде исән сау булу кирәк. Әти-әниләр, туганнарыбыз исән сау булсын. Налогны инде түләрбез Алла бирсә. Чөнки бит менә сез Татарстанның үсеше турында сөйләдегез. Татарстанның үсеше турыдан-туры бәйле җыелган налогның монда салымның монда калуыннан 60-ка 40 бирер идек, наверное. Шулайрак. 60% Татарстанда, 40% Мәскәүгә инде. Налоглар зур булмасын инде. Дөресен әйтим, бу минем өчен бик катлаулы сорау. Чөнки сәясәт гомумән ул бик катлаулы өлкә. Мәскәү хисабынарак бара. Элек ул киресенчә иде, безнең республика хисабына. Миңа калса, элекке система белән хәзер эшчәнлек алып барсалар, безнең Татарстан республикасы тагын уңышлырак булыр иде. Я скажу Астана, он скажет Айрат. Мәскәүгә күпме процент налог бирер идегез? Хәзер күпме бирәләрсез? Я технарь. И этим все сказано. 60 Я бы отдал 100%. Скажем так, налогов 50% и все остальное на благоустройство Татарстана. Так. Ну, пусть будет 10%. Мы готовимся провести фестиваль, всемирный фестиваль рабочих профессий WorldSkills в 2019 году. Мы уже заводим лопату, кувалду, там, лом и все остальные дела. Мы вновь республику продвинем.